Что делаем? Чего мы здесь сидим? Ә мин гадәттәгечә өйдә тордым. Будильниктан алдым. Белмим. Мин иртәрәк тордым. Ничәдә? Ә, ничәдә? Нишләп дип? Взяли утром разговаривали еще. Сегодня вы? Без түгел, бездә. Прям так- Да. Ужас просто. Вот. Кояш чыкты әле монда, китте әле. Долго мы так будем сидеть? Нәрсә көтеп утырабыз без дә? Инде темалар да калмады. Без хәзер булачак. Бәхетебезне көтәбез. Көтә, көтә, көтеп булдык. Исәнмесез, тагын бер кат, тагын кабат-кабат. Без бернинди э, планнар төземәгән идек. Безне төшерәләр дип әйтмәгәннәр иде һәм шуңа күрә ял көне булгач, егетләр белән кая булса да барырга уйлаган идек. Кино карарга дип сөйләшкән идек. Ләкин безгә э, кинәт кенә өйдә утырырга куштылар һәм нәрсә эшләргә икәнен әйтмәделәр. Без камералар килеп керде. Безне җыеп утырттылар, көтеп утырабыз, нәрсә буласын белмибез. Ләкин э, бер ситуация гына безне теге куандырды дип әйтсәм, куандырды да инде. Безгә бирем бирделәр. Китерделәр һәм без менә шуннан башланып китте. Егетләр, безгә хат. Кто там был-то? Караш. Әйдә укыйк. Сезгә кунакка танылган шәхес киләчәк. Сез, сез аның килүенә бирелгән ингредиентлардан табын әзерләргә тиешсез. Да. Ягъни бер салат һәм бер кайнар ризык. Ризыкларыгыз карап торуга матур да, туклыклы да, шул ук вакытта файдалы да булырга тиеш. Табын әзерләү шартлары. Ингредиентлар исемлеген караганнан соң, сезгә киңәшләшү өчен 5 минут бирелә. Аш бүлмәсендә бер генә кеше була ала. Ә? Ого. Сез бер-берегезне 15 минут саен алыштырып торырга тиешсез. Ингредиентлары суыткычта. Я офигел. Нет, на самом деле было очень это неожиданно. Вообще неожиданно. О, монда матурлык турында сүз бармый. Нәрсә турында? Матурлык турында сүз бармаячак бит инде. Ну, матур да, матур. Әйе, беләм. Безнең килеп Әйдә, егетләр, тырышып карыйбыз. Беребез бер әйбер башлый, икенчебез икенче әйбер башлый. Нас шум белән авыррак, конечно. Киттекме алайса? Ого! Ә монда ризыклар кайчан барлыкка килгән соң әле? Салат. Я, похоже, знаю, кто это. Зельфира Гафуровна ночью пришла, когда мы спали. Зинфир Гафуровна ашкычны алабыз сездән. Алай булмый. Әйдәгез алыйк. Әйдә. Офигеть. Әйдәгез анда куйыгыз әле. Продукт. Әкрен әкрен генә. Бир, монда бир. Кишер, бәрәңге Монда бар. безнең Лимон бар, суган. Так, моннан нәрсә ясап була хәзер? салат. Йомырка бар. Монда салат. Бир. Анда ингредиентлар күп иде. Анда кишер дә, анда карабодай, аннары соң дөге, бәрәңге һәм макарон. Без нигәдер макаронда тукталдык, белмим, бөтенебез дә монсында теге бәхәсләшергә туры килмәде. Шунысы яхшы. Май, вермишель. Ой. Вермишель. Все. Все? Моны Зинфир Гафуровна ничек алып килгәндер? Бер үзе, бер үзе. Егетләр, безгә 5 минут. Егетләр, мин, гомумән, шаккаттык. Паникага бирелдек. Монда теге берничә стадия. Шаккату, паника, аннары соң белмим, кычкырып йөрү, аннары соң тынычлану, аннары соң нәрсә эшләргә кирәк икәнен аңлау. Менә бездә нәкъ шулай булды. Моны күргәч, ни инде Лапша. пешерергә кирәк Лапша инде. с курицей. Ну, сразу Әйе. суган салырга кирәк. Ә бу нәрсәгә алайса бөтенләй белән кулланырга кирәк микән? Короче, Бер ризык болай 100% яичница будет. Юк, тукта. Нет, можно Юк, три, юк, подожди. три яйца сварить, а... Салатка ул, салатка. Салатка кирәк буладыр. менә. Салат надо будет ясарга кирәк булачак. Они уже вареные? А юк инде. Менә Әй, ха, өчен син пешереп булса, куйганнардыр. өчен булса мин әйтермен, винегрет. Кит әле винегрет син. О, Мин пешерә белмим винегрет. Я вообще не умею готовить. Бер-беребезне бүлдерәбез, сөйлибез, бер-беребезне ишетмибез гомумән. Мин әле егетләргә дә әйтәм. Безгә монда бер-беребезне тыңларга кирәк. Тыңларга кирәк дигәнне алар ишетмиләр. Хәтта мин дә инде егетләрне ишетмәгәнмендер. Мин дә генә теге алар алар начар, мин яхшы дип әйтә алмыйм. Аннары соң ничектер җыелдык. Ни шуның хәтле күп ул? Я сам не знаю. Әйдә, безгә алайса. Один гость приходит. Ит кыз. Сорау бар монда, кем булса бармы безнең белән? Мин беләм. Юк. Короче, нейне суганны кыздырабыз, аннары кишерне янына салабыз. Әйе, анысы, әйе, шулай. Аннары Бу кебек бу. подлив, подлив Әйе. итеп ясыйбыз. И моны да салырга була, то есть борыч һәм помидорны салырга була и соус белән заправлять. Әле сыр, сырны ни? Ну, сырны соңынан, Аны, әйе, соңынан матур өстенә салабыз, Әйе, әйе. и теге, ни, итальянский паста була. Давай я начну, я начну. Ә боларны нишләтәбез? Болар кирәк бит аны. Погнали. Бу караш. Безнең караш! Все, егетләр, башладык. Күбесен мин һәм Дамир уйладык. Минем әзрәк тәҗрибә бар, аның әзрәк тәҗрибәсе бар. Булат пешергәне юк, чөнки ул өендә әни-әтиләре белән яши. Руслан пешергәне бар диде. Әмма ләкин ничектер без күбрәк Дамир белән уйлаштык. Беренче булып йомыркага су куябыз. Бик тәмле булачак. Кебек тоела. Мин Юк, салат подлив ясыйм. нинән ясый бит бары. Юк. Мин салат ясыйм. Тыңламыйсыз сез? Ну. Юк, мин тыңлам, шуны әйтәм, подлив, подливаны бит инде. Ул тама, Нинән турап ул ясый бит. соус ясый. Ул да соус ясый, син куриный филе ясыйсың. Бывает. Кайнар судан алгач, суын түгәсең дә кайнар салкын суга салырга кирәк, ябышмасын өчен. А, Беләм ул аны. я об этом знал. Ты имеешь в виду, когда вот вода, когда макароны кипятятся, Да. их надо холодную воду Да. положить. Беренче китте. Айназ, как ты там? Понятно. Ашарга пешерергә миңа консерваториянең тулай торагы өйрәтте. Анда беркем дә сиңа ашарга пешерми, шуңа күрә үзеңә ашарга пешерергә кирәк. Шуңардан җайлап-җайлап үзем өйрәндем. Айназ! Ау! Тәмле исе бара. Син анда макарон куймыйсыңмы ялгыш? Куя күрмә. А? Макарон куймыйсыңдыр бит? Макарон юк. Ярар, молодец. Старший братан. Молодец. Макаронны соңыннан куярга кирәк, чөнки ул тиз пешәчәк. Бер эшне дүрт кешегә бүлделәр. Бер дулкында булырга кирәк. Бер-берсенә аңлашырга кирәк. Ну, без стена аша да әзрәк кычкырышып утырдык, ярдәм итеп бер-беребезгә. Бер минут калды. Готовься, Руслан. Плохо. Давай уңышлар. Все, брат. Айназ! Давай рассказывай. Что не получилось, что получилось, что осталось? Йомыркага су салдым, ул озак кайнады. Яңа гына кайнап чыкты, яңа гына салдым. Шуңа күрә Руслан Мин әйттем Русланга, макаронга суны кайнатып торсын. Булат тоже кайнатып торсын. Лучше ул кайнап торсын. Ул кайнатып тора алмый, чөнки анда әле йомырка кайный. Минем теге гел соуслар фаршлап пешергән юк иде теге гел. Подливкалар ясап минем теге үзем обычно үзем кайта идем. Пешерсәм, пешерсәм, шул фарш белән бәрәңге болгатып, шунда тозлап, суганлап, шулай итеп сала идем. Ә теге суганлап, помидорлап кисеп анда им аерым. Сырлар белән, сыр өстеннән теге андый вак-вак э, матур э, бизәткечләр белән ясаган юк иде. Анда су кайнаттым. Шул суны сал да. Ага. Чтоб ул подлив кылсын. Ну, әйтәсе килә бит. Подливка су сал. Су сал. Салдым, егетләр. Күп салма только. Егетләр безгә булышып тора. Ай, егетләр, була. Барсы да була. Е, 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 е. Так, йомырканы. Не отвлекайся. Мин, короче, итне турадым. Итне турадың, подливка сал. Подливка сал. Ну, бисмиллахиррахманиррахим, салабыз. Болай пешергән юк иде әле. Ә син тоз салдыңмы, Айназ? Тоз? Әйе. Йомыркагамыни? Юк, юк, подливка. Юк. Ул сез тоз салган? Итне посоли. Тоз кайда дигән сорау әле. Таптым. Бу тоз, тозмы, шикәр түгелме? Обычно ашка салалар, мин иткә салып куям. Менә, алай тәмле була. Сейчас я пойду, сейчас я пойду. Ты понял? А, э, йомырканы алгач, Да, Чубук суны яйца калдыр. беру, Да. воду оставляю. Воду оставляй. Всё. Макароны не ложи. Нет, ты татарский говори, я как бы перевожу. Яра, макароннарны салмыйча тор, мин үзем салырмын, наверное. Или точно? салып, киткәндә Да я генә могу. салып калдыр. Менә, менә бу Всё, вакытта короче, салырсың. да, подожди. Короче, я пошел. Пожалуйста, мне удачи, пожалуйста. Иң тәмле салат яса. Сәлам! Братан, все, давай, ушлар. Подожди, рәхмәт, всё. А где у меня тарелка для салата? Все, братан, менә монда все әзер. Булат, Ага, спасибо. Булат. Вакыт озак үтте минем өчен вообще. Нәрсә эшләдең? Короче, мин нәрсә? Нәрсәне боздың? Бозмам берсе бозмам. Мин приправ салдым, может, күбрәк. Без без Русланны Мин кемдер белән салдым. Без Русланны недооцениваем, мне кажется. Вы не, вообще не оцените, пацаны. Вообще белмисез. Блин, я забыл, как резать огурчики. Надо же было вначале почистить их для салатика. В обычные дни я вообще сам не готовлю. А если готовлю, то бывает редко. Но готовлю, мне кажется, как такие блюда, как, например, яичница, картошка жареная. Ну, все жарят. Ну и варить умею, конечно. Пельмешки могу сварить. Вот. Все. Все. Вот такие у меня взаимоотношения с едой. А тут салат летний. А в салате там помидорка, огурцы, перец и еще салат. Think about it. Салат в салате. А здесь немного ли макарошек? Нет. Их Нет, что, нет, нет. сразу все положить, что ли? Әйе, Положи, положи, анда. Нет, нет, нормально. мин бит инде бөтен подливны салып бетерергә тиеш түгел. Сначала воду посоли, потом макарошки. А я макароны уже положил. Ну, Ладно, посоли сейчас тогда. А что, у меня не проваливаются они? Ну подожди, Тукта, инде. тукта. Син не проваливается, инде. Чудо хотел. Салат әзерме? Дамир, уңышлар! Давай, брат. Да, короче, я сделал. Конор. Короче, два. я сделал салат. Да? До конца доварил, можно сказать. Мясо, вообще мясо вкусное, красавчик. Да, мир! Да, мир! Да, мир! Да, мир! Да, мир! Салатны кая куйдың? А, менә мин кердем. Ә мин ашарга пешергәндә, ничектер менә әзерләдең бер өлешен, ризыкның бер өлешен. Анда салатны ясадың ди, салат әзерләгән савытны алып юып куярга. Димәк, ашарга пешергәндә ниндидер чисталыкны яратам. Ә тегендә килеп кердем, иң мин ашау турында, ашарга пешерү турында оныттым. Тиз генә ничектер җыештырып куясы килде. Әле мин аңлыйм, 15 минут кына вакыт бар. Шуңа күрә ул вакыт эчендә пешереп тә өлгерергә тиеш. Мин анда йомырканы, йомыркаларны ватып, чистартып, бүлеп куярга тиеш идем. Параллель рәвештә моны эшлим, параллель рәвештә җыештырам. Аннары соң әле макаронга анда су салырга, тоз салырга тиешләр иде. Тоз салынганмы, юкмы белмим. Кабып карарга онытылган, салдыгызмы дип тегеннән кычкырам егетләргә, егетләр салдык диләр. Кабып карасам, инде тозы юк икән. Кая киттең? Чыкма! Һәм бөтен макарон төшеп китә дип уйлыйсыздыр инде. Мин дә шулай уйлыйм. Басып бетмибез. Ну, мин мәсәлән үзем ашар идем моны. Все, бетте. Нас все пригласили в кухню. Мы все встали. И заходит девушка невысокого роста. Всем добрый день. Меня зовут Элина Барханова, я врач-диетолог, терапевт, спортивный диетолог. Мы просто там очумели. Какой врач-диетолог? Мы ждали какой-то медийный вычет певца. Но я именно ждал певца, и все думали, что будет либо певец, певица, либо певец. Наверное, будет там моя реакция. Что? Вот, я пришла оценить ваше блюдо сегодня, насколько оно полезное, вкусное, и можно ли его есть конкретно вам, да. Кем килгәнен белгәчтен, мин сразу Дамирга карадым. Бу безгә килешми, Дамирга кирәк бу дип уйлап куйдым. Әмма ләкин ул кадәр түгел инде. Дамир ябыкты, ул формасын яхшылата башлады. Теперь самая пора, наверное, попробовать. Рәхмәт. Так. Если у нас блюдо просто полезное, но невкусное, мы его есть не будем, да, скорее всего? Так, поэтому сейчас попробуем. Салат очень вкусный. Очень свежий. Такой весенний. Да, теперь мы попробуем. Мгм. Так, мы теперь попробуем вашу пасту. Да, намотаем ее. Паста тоже очень вкусная. Вы молодцы! Теперь давайте обсудим, насколько это блюдо у вас полезно для вас конкретно, да? Смотрите, вообще у нас все приемы пищи, они должны строиться по принципу идеальной тарелки. Вот у вас тарелка, да, и, соответственно, мы делим ее на 4 части с вами. 1/4 этой тарелки, а это должны быть белки. Что у нас относится к белкам? Это, например, здесь курица, да, здесь яйца сюда относятся. Также это может быть у нас рыба или, допустим, если это завтрак, то творог, какие-то молочные продукты. Здесь все правильно. Да, затем на вторую четверть, да, вот четвертинка у нас остался, мы заполняем углеводами. Что это может быть? Это могут быть у нас крупы, все виды круп, да? Это могут быть у нас вот как раз спагетти, не каждый день, допустим, 3 раза в неделю, да? И причем это должны быть у нас макароны из твердых сортов пшеницы. И оставшуюся половину тарелки мы как раз заполняем зеленью и салатом. Вот в вашем случае это так и получилось. То есть вы сами того не зная, у нас правило, вы заполнили у нас, да, правило идеальной тарелки. То есть поэтому, и еще буквально 1/8 часть немножечко мы оставляем для жиров. Вот здесь это сыр. Вы вообще идеальны. Поэтому вы чисто, да, Мы всё знаем. чисто интуитивно вы так и приготовили. И тогда у нас получается идеальный прием пищи, он полностью сбалансированный. То есть из углеводов вы получаете энергию, да? Белки у нас строят мышцы, тоже дают энергию в организм. Жиры нужны для каждой клетки, для нашей гормональной системы. Овощи, клетчатка нужны для нашего кишечника, и в целом, мы от них, когда мы это все вместе едим, мы не набираем вес, то есть у нас как раз получается баланс. А пельмени? Смотрите, самое интересное, все мы, да, кто-то из нас любит пельмени, кто-то любит пиццу, кто-то любит бургеры. Это все мы можем уложить в правильную тарелку. Да? То есть если мы, например, возьмем с вами пельмени, это что у нас? Это углеводы и мясо. И, соответственно, мы должны с вами добавить большую порцию овощей. То есть перед пельменями съесть много салата и, соответственно, пельмени. У нас будет, все равно у нас будет идеальная тарелка. И вот эти овощи, они будут мешать всасыванию жира из пельменей. И, соответственно, для вашей фигуры тоже это будет более безопасно. То есть этим принципом можно по жизни пользоваться, не считать калории, да, не считать какие-то граммы. Просто у вас тарелка, это международные рекомендации, и вы всегда можете посмотреть, то есть то, что у вас тарелка таким образом заполнена, и И в зависимости уже от вашей цели, то есть это набор массы или это снижение массы тела, вы уже корректируете вашу тарелку, но овощи должны быть в каждом рационе, в каждом приеме пищи у вас должны быть. А если вы еще какие-то хотите вопросы задать, если остались какие-то вопросы, может быть, дополнения, мы можем с вами перейти в другую комнату, побеседовать. Давайте в зал пройдем. Давайте. Человек должен пить, говорят, 1,5 или 2 литра. Да. Как бы должен каждый человек придерживаться этой нормы, или он должен пить тогда, когда ему хочется? Вот, хотите. Я знаю, что вода нужна, как бы, везде нужна, тоже сколько Ну, объем должен быть Да, определенный. хороший вопрос, его очень часто задают. Вот эти 30 миллилитров на килограмм, которые приняты, да, допустим, для 80-килограммового человека, например, это вообще будет 2 400, да, 2 литра 400. Это имеется в виду вся жидкость, которую вы потребляете. То есть и чай, который вы пьете, и вода, и супы, то есть все сюда входит, не только чистая вода. Я обычно советую, что чистой воды советую, ну, учитывая то, что мы, вот большинство из нас, у нас даже литр не выпивают, начните просто пить литр, да, вот с утра, допустим, 2 стакана воды, туда можно добавлять лимон, имбирь, что вам нравится, то и добавляйте, не обязательно такая чистая вода. И в течение дня 2 стакана. Все остальное время это могут быть чай, это может быть суп. Главное, что вот эти 30 мл жидкости у вас попадают. А если вы занимаетесь спортом, здесь немножко другая ситуация. То есть на каждый час физической нагрузки у вас где-то 800 мл жидкости должно поступать. Как понять то, что вы пьете достаточно после тренировки, вы восполняете все это? То есть вы у нас смотрите, во-первых, насколько у вас вес убавился после тренировки. Некоторые так радуются, говорят: «У меня 2 килограмма ушло». Это, естественно, ушла вода. И надо восполнить, вот если вы 2 килограмма потеряли, ну, обычно теряют там килограмм, допустим, то литр 200 воды мы выпиваем. Даже если вы пили во время тренировки, то все равно вы литр 200 выпиваете, потому что вы это потеряли. Бик кызык булды. Килгән диетолог шуның хәтле кызык сөйли, тәмле сөйли. Безгә кыска вакыт эчендә кирәкле мәгълүматны җиткереп өлгерде. Һәрберебезнең сорау бирергә мөмкинлегебез бар иде. Шунысы яхшы, теге индивидуаль подход дип әйтәсе килә булды. Диета тотам дип әйтә алмыйм инде, ләкин хәзер кечкенә генә, әз генә үземне кулда тотарга тырышам. Ябыгу теләге һәрвакытта да бар. Ләкин соңгы айда, соңгы әлеге төркемдә эшли торган дәвердә бу теләк көчәйде. Диета дип әйтеп булмый инде, әзрәк кенә үземне кулда тота башладым һәм берничә атна эчендә, ялгышмасам, 79 килодан, килограммнан 73 килога калган идем. Я сижу на диете, а скоро эта диета закончится. Я очень люблю сладкое. Я вот думаю, как только я завершу, я съем там какую-нибудь сладость, и так пойдет, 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 и опять, например, могу набрать. Сладкое для меня это, ну, очень важно. Если вас так сильно тянет, во-первых, надо соблюдать вот этот баланс, во-вторых, вы можете съесть небольшое количество сладкого. То есть у нас основная ошибка в чем? То, что мы не едим основной прием пищи и потом едим чай со сладким. Это у всех, да? То есть я не хочу ужин, поем чай с пирогом, да? Там чай с шоколадкой и так далее. Это у всех так. Здесь правило просто надо. Да, это на самом деле у многих. И это не означает, что вас тянет на сладкое. Это просто вот вы заменили прием пищи сладким. И, конечно же, вас потом будет тянуть. Если вы будете, в целом у вас будет вот такой баланс, хотя бы начните, например, с ужина. Делайте себе ужин, вот формируйте идеальную тарелку. Завтрак. Обед, понятно, тяжелее формировать, потому что, ну, вы в разъездах там, допустим, и так далее. Сформируйте хотя бы идеальный обед, идеальный, точнее, идеальный ужин, идеальный завтрак. Можно добавить сюда понемногу сладкого, и как бы вы все равно будете худеть при таком режиме. Сәхнәдә басып торган кеше һәрвакытта да матур булырга тиеш. Безнең күп кенә артистлардан аермалы буларак, мин инде игътибар иткәнем бар, Россия артистлары, чит ил артистлары, алар сәхнәдә һәрвакытта да матур, физик яктан матур. Һәм аларга карап тору рәхәт, аларга һәрвакытта да карыйсы килеп тора. Димәк, инде алдагы көндә үземне зур артист итеп күрәсем килсә, хәзерге көннән, хәзерге мизгелдән үземнең өстемдә эшләргә кирәк. Һәм дөрес туклану әлеге эшләүнең бер зур өлеше. Бүгенге очрашу моңа бик ярдәм итте. Диету соблюдать, ну и вообще рацион своего питания соблюдать очень важно. Особенно, мне кажется, артистам, чтобы они всегда как бы выглядели презентабельно. Дөрес туклану ул синең физик формаңа гына түгел, ул сәламәтлеккә дә бик нык тәэсир итә. Сәламәтлегең нык булсын өчен дөрес ашарга кирәк.